12-нче кызлар гимназиясендә халыклар дуслыгы фестивале узды. Шын дуслык, бердәмлек үрнәген чагылдырган бәйрәмнән хәбәрчебез Мөршидә Җиһани репортажы. Үткәрергә тиеш булган өчен генә түгел, чынлап кызларга төрле халыкларның милли үзенчәлекләрен өйрәтү максатыннан оештырыла әлеге тәрбияви чара. Халыклар дуслыгы фестивале гимназия тарихында 6-нчы тапкыр узды. Кызлар шыбага ярдәмендә насыйп булган халыкның гореф-гадәтен, милли костюмын, ризыгын, музыкасын, җыр биюен өйрәнеп, жюри укытучылар хузурына тәкъдим итте. Конкурс дип әйтсәк тә инде бunda иң яхшылары билгеләнеп үтсә дә, гомумән алганда һәрбер сыйныфның тырышлыгы исәпкә алына. Һәм шушы фестиваль, шушы халыклар дуслыгы фестиваль безнең гимназия бездәге кызларны берләштерә, татулаштыра, дуслаштыра. Һәм без бернинди милләт, теләсә нинди милләт булуга карамастан дус тату яшибез. Бердәмлек, бер-береңне аңлап, аңлашып һәм ярдәм итеп яшәү гимназиядәге рух мөхиткә бәйле. Биредә төрле милләт кызлары белем ала, бер-берсе белән ризык пешерү рецептларында уртаклаша. Конкурс, фестиваль барышында ул рецептларның аеруча кирәге чыга, чөнки һәр сыйныф төрле милләтнең иң мәшһүр милли ризыгын әзерләп килә. Безнең милли татарларның горурлыгыбыз шәк-шәк. Әлеге фестивальгә әзерләнгәндә балалар сыйныф җитәкчеләре белән бергә ата-аналар да җанлана. Милли кием табарга, сәхнә бизәргә, милли ризык пешерергә, кайбер очракта бию хәрәкәтләрен өйрәтергә дә булыша. Бергәләп тырышкач, нәтиҗәсе дә афәрин диярлек. Заманында Риза Фәхретдин без милләт аналары, милли хисле, үзаңлы кешеләр тәрбияләргә тиеш дип әйтә. 12-нче гимназиянең дә төп максаты кызларны гыйлемле милләт аналары итеп тәрбияләү. Халыклар дуслыгы фестивале шул максатка ирешүнең дөрес улы. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.